Хайырлы күн Татарстан, хайырлы күн хөрмәтле телевизор караучылар. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы һәм матур эш көне телибез. Һәр чәршәмбе безнең телеканалда уйнагыз гармуннар тапшыру эфирга чыга. Бүген дә без Татарстанның ат казанган артисты, Казан дәүләт мәдәният институты мөгаллиме Наил Сәгъдиев белән Апас районы авылларында гомер итүче үзешчән гармунчыларыбыз, җырлы моңлы халкыбыз белән таныштырырбыз. Hürmetli tomoshachilar, benim yanashimda Appas yigitlari, shin tatar garmonchichilari Ramil abay ham Tatарстанның ot qozongan mexanizatori Anvar abay. Isanmisiz, hurmatli garmonchilar? Nechuk hallaringiz? Нормально. Allohga shukr. Mana siz bitinda mexanizatorlar. Nechuk mana sizning qo'liga bu garmonlar ilakdi? Benim туған abim Nagmanov Ремис абай мені туғаннан инде. Міне аның кішірек шағында аның ойнағанын таңлап, шулай иттіріп ойнарға еді деп қызығып, екіреңіне үйрендім мен сонда. Өзіңіз үйрендіңіз ме? Өзім үйрендім. Менің әненің сіңлісі бар еді, мотор апа дейді, мені Ренат апа. Ол көрсетіп берді, бір-екені де сондан кетті енді. Біраз. Шулай ойнап үйреніп кеттік. Рамил абай, сіз? Ала шақтан көрсетте ойнап, соңқыларда, апалардың соңқыларынан ойнап былай. Башта Талиянда, Насовкада, Баяндар, Саратовта, мына сондай бүтіншінде гармондарда ойнап әзір. Мына ішлегенде, сіз бітінде механизаторлар ішлегенде бұл гармон сізге булыш болды ма? Бек булышты. Менің армиядан қайтқаш комбайнда ішлегенде, хатта комбайнда да жүрді гармон. Белорус гармоны. Ол вакыт белән туктап алган чаклар була бирге, уйна була бирге. Эштән кайтып туктагачты, шунда атналар буе йөридер гармон комбайнда. Помощнигым бик әйбәт малай, тоже гармонда уйнадыр. Йөридер инде. Ачаганда ул өстенә менеп утырып уйнап йөридер. Сибирәк комбайнның ушагында. Ул шулай күңелле йөридер. Қонақларға көп жүрілді енді шығындар да көп болды, болшылар шо болды. Келден Аллаға шүкір енді нәрселі бейтем қазірде шол ойлар қайта ұнықлар мұны бірге шондай мотор иттіріп отырабыз шолай неге де. Hürmetli abiler, sizge indi şın көңілден сәлемәтлек тілесім келе. Мына bu гармоннар гел қолда болсын. Һәм әйдәгез бірге рәхәтләнеп уйнап җибәрик әле.
Афәрин Илназ. Шулата сездә сыерларыгыз бәхетле дип санарга була, чөнки алар иртә таңнан музыка белән уяналар һәм шулай ук кичендә йокларга яталар. Шулаймы? Шулай, шулай. Сезне авылдашларыгыз шул кадәр тырыш, шул кадәр эшчән дип тасвирлап күрсәтте безгә. Һәм әйтегез, мен башыннан башлыйк әле тормыш юлыгыздан. Мин Казанда яшим. Анда эшлим. Бу авыл хуҗалыгы. Ул, наверное, скажем так, больше хобби. Хобби. То есть мин мондай эшне яратам. Җир эшләрен, төрле хайваннар белән эшләрне. Поэтому, наверное, больше моңа әйтер идем, что ул хобби. Әйе, сыерлар да бар, атлар да бар, гармун да бар. Әни әйтәдер, 5 яшьтә мин гармун алдым кулга. Аннан соң мин музыкаль школада 7 ел укыдым. Вот шунда өйрәнеп шулай. Демәк, бала чактан Әйе, өйрәнелгән, әйе, шулай әйе, бармак кадере белән сез инде әйе, әлдә әйе, булса уйныйсыз әйе. рәхәтләнеп. Ләкин менә без сезнең авылдашларыгыз да әйтте, бишмәктән инос кайтса, менә гармун тавышы да яңгырап тора. Сыерлары да гел әлбәттә инде менә шулай гармун тавышын тыңлыйлар дип. Бу чынлап та шулай дөресме? Әйе, дөрес. Свободный вакыт или шулай настроениелар, или күтәрелеп киткәндә, или чуп киткәндә, то есть ул лекарство дип әйтик. Менә бит. Вот. Ничек соң сыерларыгыз яхшы сөт бирәме? Менә музыка тыңлагачтан. Ну, зарлану гомумән вообще начар нәрсә. Я думаю, үзең күңелеңне күтәреп, каядыр төшенкелек тә була инде. Аны мин юрыйм, что надо еще лучше, еще больше. Вот шундый девиз белән яшим. Мин сыерда сау белмим бит, Илназ. Мине сыер сауга өйрәтәсезме? Бездә специалистлар күп. Вот. Техникасында җайларбыз теләгез булса, сыер да савырбыз. Ну, әйдәгез алайса, Бөтенесе сыер булыр. савырга. Өйрәтегез әле мине. Киттекме? Киттек. Хөрмәтле тамашачылар, без Апас районы Түбән Барыш авылдагы Яткәр дигән ансамбль белән сезне таныштырырга килдек. Рузия апа, бу ансамбль турында сөйләп алыгыз әле. Кайчан туган бу ансамбль, ничә ел бу ансамбльгә? Бу ансамбль Зур Күккүз авыл җирлегендә 1989 елда оешкан ансамбль. Элек анда инде бабайлар Италияда уйныйлар иде, буыннар алмаша тора. Менә хәзер бабайлар инде бакыйлыкка күчтеләр, алар урынына шушы безнең җегетләребез килде. Ел саен менә яңарып, өстәлеп торалар. Төрле ситуациялар булырга может, кемдер авырып киткән вакытта алмаштырырга. Алар безнең бар, безнең җирлек, Аллага шөкер, гармунчыларыбызга бай. Алар инде хезмәтләре буенча төрлесе төрле хезмәттә. Кемдер механизатор, кемдер машина йөртә, кемдер теш табибы, кемдер участковый булып эшләгән бер абый безнең менә монда ветеран, полиция ветераны. Аннан соң әйттем инде культура хезмәткәре. Алар барысы төрле профессия кешеләре, алар барысы да җырга моңга гашыйк. Безнең шушы Яткәр ансамбле катнашында бөтен чаралар, районнарда катнашалар, сабан туйларда кунакларны каршы алу, алар инде гел сәхнәдә, гел күз уңында, үзебезнең җирлектә булган сабан туйларда, бәйрәмнәрдә, менә шушы безнең оешкан чишмәләребездә һәр вакыт аларның кулларында гармон, авылларга, бәйрәмнәргә ям истәүче кешеләр алар. Әйе. Рузия ханым, менә шундый сорау, менә күпме җирдә йөрсәк, менә бер проблема гел әйтәләр. Гармоннар юк, акча юк. Менә мин карыйм сездә өр-яңа гармоннар ансамбльдә. Сез каян акча табасыз бу гармоннардан? Безнең элек безнең
клубларда уйнарга гармуннарыбыз юк иде. Иләрдән сорап торадыр, я булмаса алар иләреннән алып киләләр үзләре белән инде. Аннан соң бит инде менә карыйсың, поле чудес тапшыруын карыйсың. Менә шунда күзгә ташланды шундый матур гармон, Куликово поле дигән гармон. Ул минем хыялыма керде. Ул гармоннан ничек тә булса аласы, менә кулга төшерәсе андый гармон дип. Менә шундый җайлар чыкты. Авыл җирлекләренә яңа елларда конкурслар оештырырга. Менә инде без Иделнең буяк зонасында конкурсларда катнашып, беренче урын алдык, өченче урын алдык. Менә шул акчаларга без инде алдык шушындый гармоннар. Үзебез барып, гармончылар белән кибетләрдә үзебез сайлап, безнең үзебезнең җирлекләрдә хәзер Аллага шөкер 7 гармоныбыз бар. Тальяннарыбыз да бар, шушы гармоннарда. Менә бу гармоннар булар безнең бөтенесе аларның хезмәт итеп алган, алар катнашында алган гармоннар. Менә алар безнең халкыбызга, үзебезгә хезмәт итәләр. Salqın şişmələrə qayıtam əli. Salqın şişmə məni sağınğan. Yüreğimdən igə ut yanmasın. Məhəbbətim şunu da sızılıp qanatlar atqan şaqda Akış qavrilar albula Salqın şişmə suyun bir istemdə Yanğan yüreğime yal bula Salqın şişmə suyun bir istemdə Yanğan yüreğime yal bula Хәзер авылда гармун моңы ишетеп буламы? Була безнең бу түгән барыш авылы гармунчыларга бик бай. Шушы авылның менә санап китсәң, мин белгәнлегенә дә монда 40-50 гармунчы бар иде. 40-50 гармун. Һәр бер җыртан икешәр гармунчы бар иде менә авылыбызда. Семьялары белән гармунчылар бар иде. Менә аларның күбесе хәзер бүгенге көндә мәрхүм булдылар инде. Шулай да әлеге бүгенге көндә бездә гармунчылар Аллага шөкер җитәрлек күп. Татарча гармон уйнаучылар бик күп. Берсеннән берсе күреп, берсеннән берсе ишетеп, шулай менә безнең барыш халкы, моңлы халык җыр яраталар. Аларга күрә, аларга барсында да шул нәселдән килгән, ансестр килә торгандыр. Барсында да гармонда уйнарга ниятләре бар, уйныйлар. Менә Айзилә ни өчен бу Тальян гармонны 19 гасыр ахырларында, 20 гасыр башларында бик яратып кабул итәләр татар авыл гармончылары. Чөнки ул уйнар өчен, өйрәнер өчен бик гади инструмент. Аны теләсә кем уйнап өйрәнә ала. Менә хәрми сезгә бер көй уйнап күрсәтәм. Сез аны кабатлап уйнарсыз. Әйдәме? Менә уйнап карагыз әле. Үч нотаны бер якка тартабыз имәс, соңгысын икенче якка дип аңладым, әйме? Бакаларны күчерәсез түгел, чөнки ул инде сузганда бер тавыш чыгара, кысканда икенче тавыш чыгара. Дөрес басам бит, әйме? Хәзер. Әйе. Менә бит, килеп чыга икән тагын. Әфәрин Әзилә, булай ук тиз өйрәнерсез дип уйламаган идем. Соң укытучыдан тора инде, хөрмәтле тамашачылар, чынлап та Опас төбәге ул оста гармунчыларга да бай. Һәм әйтергә кирәк, менә шулай гармун моңнарына өйрәтүче укытучыларга да бик бай. Безнең каршыбызда Илнур Ганиев, Казан дәүләт мәдәният институтының өлкән мөгаллиме.
Инур абый, менә эзләп китегез әле. Гомумән алганда, менә сез үзегез шушы уен коралына ничек өйрәнеп киттегез? Кем иде сезнең укытучыгыз? Әлбәттә, тормыш юлым минем 5 класста укыганда гармун тотып, күрше Рамиля Зарифуллинның кыруыннан башланды. Менә ул миңа Рамиля абый әйтәм, өйрәтәле шушы бер-ике көйгә. Инде ул күрсәтеп берде, мин һәм чыгып өйрәнәм. Аннан соң тагын керәм, берәр көй өйрәнә башлыйм икән, килеп чыкмаса Рамиля абый янына керәм. Аннан соң карап торды да, әйдә сине монда үзешчәннәр конкурсы була, әйдә сине алып барыйк әле дип, кирәкле анда уйныйсы авыл көйенә өйрәтте. Менә шул 5-6 көй өйрәткәчтен мин үзем уйнап киттем инде. Әлбәттә, музыкаль белем, музыка мәктәпләрендә укымадым. Нәрсә, ничек мажор, минорларны белмим инде, теорияны белмим. Бердә ничек уйныйм, шулай уйнап киттем. Менә кычкыртып уйнарга кирәк дип әйттеләр, мин кычкыртып уйныйм. Анда кем карап торган аның мажор, минорын карап торган юк. Менә шул хромка гармоны иде инде ул. Алай түгел, былай дип тә төзәтүче булмаган инде мине. Ничек уйнаган, шулай уйнап киткәнмен. Авылда кызык бит ул. Уйныйсың, халык ярата, кычкыртып уйнаганны. Һәм 3-4 ел эчендә бер күпме өйрәнеп, баянда мин бөтенләй соңрак өйрәндем. 11 класста укыганда гына кайда булса укырга кирәк. Инде мин хәзер укырга кергәчтен профессиональ рәвештә өйрәнә башладым. Ноталар өйрәтә башладым. Менә ул вакытта беренче укытучым, профессиональ укытучым Гүлнар Маккамовна Валиева иде. Ул мәшһүр баянчы Ренат Париевның хатыны. Ул минем профессиональ рәвештә нота буенча өйрәтә башлады. Мин нота буенча өйрәнә башладым. Хәмит авылга кайткачтан шулай иттереп, чиста иттереп, мотор иттереп уйный башладым да, авыл гармончылар әйтә, син ди бөтенләй оныткандай, уйный белмисең бит син диләр. Алай кычкыртып уйнаганда яраталар иде. Авылча рәхәт итеп уйныйсыз. Авылча рәхәт иттереп уйныйм. Монда метро ритмда чиста иттереп, мотор иттереп уйныйм. Ул вакытта син оныткан икән дип әйтә башладылар инде. Әлегә кадәр профессиональ музыкаль эшчәнлегем минем Татарстан дәүләт җырхан бию ансамблендә булды баянчы булып, аннан соң инде Айдар Фазрахманов җитәкчелегендә ансамбльдә 7 елга якын эшләдем, мин озак еллар эшләдем. Гастрольләрдә йөреп, инде тыныч кына тормышка кайтасым килде. Авылда музыка мәктәбендә, сәнгать мәктәбендә эшли башладым, концертмейстер булып. Ул концертмейстер булып эшләп, ул инде ул техниканы да яхшы торырга мөмкинлек бирә. Шул бер конкурста 17 ел иде инде ул, бер конкурста беренче урын алдым мин концертмейстерлар конкурсында. Менә шушы институтның мәшһүр укытучысы, фольклорист Алсу ханым Еникеева мине үзенә чакырып алды концертмейстер итеп инде. Концертмейстер итеп алгач, бу 1-2 ел эшләгәч инде бу җегеткә бәлки дәресләр дә биреп карарга дигәндер инде. Мине шулай итеп курслар бирделәр, мин шушы гармончыларга өйрәтә башладым гармонда уйнарга. Менә шулай ансамбль оештырып, без чыгыш та ясый башладык инде. Менә күптән түгел фольклор материалларын караганда, Балтач чабатасы дигән бию көенә юлыктым. Менә шул көйне уйнап карыйсым килә сезгә. Бик матур булды бу. Бик зур рәхмәт